إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барша ғалемлерні юқтан бар қылып, бізні өзінің шексіз нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллах Субханаху ва Хак Тәгаләгә барша шөкр ва рәхмәтләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллах Тәгаләнең рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллах Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллах Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman китергән бәндәләр, Аллах Тәгаләгә ул сездән таләп иткән, ул сездән теләгән рәвештә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз, ягъни Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәгез һәм аның харамнарыннан ерак булыгыз. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Хам мусульман булмаган хәлдә, ягъни үзегезнең мусульманлыгыгызны, исламыгызны төзәтмәгән хәлдә үлем фәрештәсе белән очрашудан сакланыгыз, минем каршыма кайтудан сакланыгыз диде. Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә безне бүген җир өстендә иң изге, иң хәерле һәм Аллаһның иң сөекле булган урыны мәчетенә җыйды. Мәчет Аллаһның йорты һәм мәчеткә килгән Аллаһның йортына кунакка килгәнен белеп, аңлап килергә тиеш. Аллаһның йортлары мәчетләрдә кайчандыр сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләрне җыеп, иң хәерле, адам баласына тормышында иң кирәк булган, иң кыйммәтле байлык, иң кыйммәтле мирасын бүлде. Әлеге мирастан, әгәр дә кемдер күпмедер өлеш алып, шуны тормышында куллана алса, бу байлык, бу мирас, менә бу аятлар, бу хадислар, бу дәресләр адам баласына дөньяда да бәхетле булырга, бәрәкәтле тормышта булырга һәм ахирәттә Аллаһ каршына кайткач, аның рәхмәтенә ирешергә алук сәбәп булачак. Мөселманның Аллаһ йорты мәчетне яратуы, мәчетне хөрмәт итүе һәм шушы мәчет бусагасыннан атлап кергәндә мин бит хәзер бөек Раббымның иенә керәм дип, шушыны үзенең күңеле, тәне, җаны белән тыеп кируе, бу аның йөрәгендә булган иманын күрсәтә. Бу аның йөрәгендә булган иманын күрсәтә һәм бу мөселманның изге бурычы булып тора. Аллаһ рәхимле. Һәм ул безгә үзебез яшәгән шәһәрләрдә, җирләрдә, үзебезгә уңайлы урыннарда гади бер җирне иң изге җиргә әйләндерергә мөмкинлек бирә. Кайчандыр 90-100 ел элек бу урында бәлки гади булгандыр, ләкин бу урын әйтәләр аңа кадәр да мәчет урыны булган дип. Әмма күп кенә җирләр кайчандыр гади бер җир булды, анда юл булды, анда бакча булды, кемнеңдер ие булды. Әмма ләкин бу җиргә шундый бәхет килде. Ул җиргә Аллаһның йорты урнашты һәм ул җир иң изге, иң хәерле җиргә әйләнде. Аллаһ Тәгалә шушы мөмкинлекне, ягъни үзебез яшәгән җирләргә шул мәчетләрне торгызып, шунда килеп, Аллаһ Тәгаләдә кунак булырга, Аллаһның табыныннан авыз итәргә, шушы бөек мирасны бүлешергә, шунда гыйбадәтләр кылып, Аллаһ Тәгаләгә шөкр итәргә мөмкинлек бирә. Һәм менә шушы йортларны төзегәндә төзүчене дә Аллаһ үзе сайлый. Әгәр дә беребез йорт салырга уйласак, кибет төзергә уйласак, бизнес, сәүдә төзергә, бинасын төзергә уйласак, без эзли башлыйбыз. Кем моны миңа төзер микән? Без эзлибез, подрядчик эзлибез, без проектант эзлибез. Шулай бит. Һәм без телибез, без яшисе, гаиләбез, семьябыз белән яшисе йорт матур да булсын, уңайлы да булсын, бөтен нәрсәсе туры килсен дип. Әгәр дә кеше хәллерәк, байрак булса, әлбәттә ул
енді подрядчикның да башқасын ізлей. Әгер де бір ил башлығы, президент, патша, әгер де ол өзіне йорт сала икән, әлбәттә енді урамнан шабашникларны жыймай. Ол иң яхшы подрядчик, иң яхшы специалист, иң яхшы архитекторларны ол китерә. Һәм без тарихта беләбез, олы Рәсәй байлары да, Гарәп, Бухара шейхлары да үзләренә йортларны салганда иң яхшыларын, иң яхшы осталарны сайладылар. Һәм менә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә кай вакыт без төзегән йортларның бәясе төрле булса да, кай вакыт архитектура ягыннан ниндидер аның кимчелекләре булса да, ләкин Аллаһ та үз йортларын төзү өчен бәндәләрен үзе сайлый. Һәм бөтен кешегә, хәтта кесәсендә акчасы булган, хәтта аның строительный образованиесе булган, бөтен кешегә дә Аллаһ йорты төзергә насип булмый. Насип булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Иннама яъмуру масаҗидаллаһи", дөреслектә Аллаһның мәчетләрен төзерләр, торгызырлар, күтәрерләр ди кемнәр? Ман амана биллаһи вал яумил ахир. Кемнәр Аллаһка иман китерделәр, кемнәр ахиратка иман китерделәр, ва aqamas-салah, кемнәр намазларын торгызалар, ва атаз-зака, кемнәр үзләренең закатларын бирәләр, ва лам яхша иллаллаһ, һәм Аллаһтан башка һич кемнән дә курыкмыйлар. Фааса улаика айякуну минал мухтадин, һәм бәлки менә шушы кешеләр, кемнәр Аллаһка иман китерде, ахиратка иман китерде, намазларын торгыза, закатларын бирәләр, Аллаһыдан гына куркып, шушы йортларны торгызалар, бәлки шулар туры юлдан баручылардыр дип Аллаһ Тәгалә Тәүбә сүрәсенең 18-нче аятында әйтә. Әйе җәмәгать, мәчетләр җир өстендә иң изге урыннар булып тора. Һәм кемдә кем мәчетне Аллаһ йорты булган өчен ярата, бу аның яратуы гыйбадәт була. Кем дөньялыкта үз калбын мәчет белән бәйли, үзенең күңелен, мәчеттән китә, мәчетне сагына, мәчеткә бара, күңеле сөенә, мәчеттә аңа рәхәт. Кыямәттә Аллаһ аны үз күләгәсендә кунак итәчәк. Мәчетләрнең чисталыгын, мәчетләрнең тәртибен саклап, кайгыртып тору, ул безне Аллаһ Тәгаләгә якынайта. Һәм безнең өчен Аллаһ каршында улуг изгелек булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт мәчеткә кергәндә, мәчет ишек төбендә төкерек күрә. Кемдер төкереп куйган. Без бүген күрәбез. Лифтка кирсәң дә, баскычларда да шушы шакшылыкны күрәбез. Гомо сапиенсларның шушы эшләгән. Әле ансы гына төкерек кенә түгел, әллә нәрсәләрне күрәбез. Шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушы ишек мәчет ишек төбендәге төкерекне күреп, аның ачуы йөзенә чыкты. Элек мәчетләр мондый коверлар булмаган, ул кым булган, шулай ук. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта шушы кым өстендә күрсәдәген төкерекне аның моңа ачуы килде. Һәм мәчет җирендә төкерене сөйкле Пәйгамбәрбез әйтте, бу өммәтнең кыла торган иң яман эшләренең берсе диде. Уйлап карагыз. Чөнки төкерү үзе хөрмәтсезлек. Әле син төкереп куйсаң, Аллаһ йортында хөрмәтле җирдә бу тагында. Әбу Зар радиллаһу анху тапшыра, бу Сахих Муслимда килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, миңа өммәтемнең яхшы һәм яман эшләре күрсәтелде. Чөнки өммәт яхшы эштә эшләргә мөмкин, яман эштә. Өммәтемнең яхшы гамәлләреннән юлда яткан шүпләрне алу ди. Ягъни ниндидер шүп, таш ята, ботак ята, шүп ята, кагаз ята. Син иренмичә ил дә шуны ал. Һәм шүп савытына ташла. Кесәңә салып тор. Өммәтемнең яхшы эшләреннән ди. Яман эшләреннән ди. Мәчеттә төкереп тә ул төкерекнең күмелмәвен күрдем ди. Ягъни төкерелгән, күммәгән, капламаган аны. Менә бу Имам Муслим риваятендә килә. Һәм Имам Ан-Навави рахимахуллаһ әйтә, әлеге хадис үз ишенә ди, мәчеттә төкереп куючыны гына түгел, хәтта кемдер шул төкерекне күреп күмми икән, шул да моңа керә ди. Шуңа күрә кемдер төкереп куйган, аңа инде үз гынахасы, ләкин син шул төкерекне күрсәң, аны яки күмеп, яки каплап куярга кирәк дип безгә чакыра шушы хадис. Хәтта җәмәгать исламда кыйблага бару, кыйблага юнәлеп төкерү дә хәерсез. Мәсәлән, синең төкерәсең бар икән, син кыйблага юнәлеп, без беләбез, йомышны тәгәндә кыйблага алдың белән дә
яки артың белән дә басмыйсың, яки уңың белән, яки сулың белән, аркылыга басасың. Чөнки кыйблага хөрмәт кирәк. Бу Аллаһның кыйбласы. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу Абу Дауд ибн Хиббан риваятларында килә, кыйблага юнәлгән төкерек ди, кыямәт көнендә бәндәнең менә монда маңгаенда ике күз арасында булыр ди. Ягъни ул үзенең маңгаена төкереп куйган кебек булыр ди. Үз чырайына төкергән кебек булыр ди. Абу Дауд ибн Хиббан риваятларында килә. Шуңа күрә җәмәгать, мондый хадисләр күп. Аллаһның йорты, аның Аллаһ йорты икәнне онытмау, ул безне һәр вакыт безнең белән булырга тиеш. Күп вакытта менә без бигрәк тә ул атнага бер хәер садака салып кергән чыккан гына кешегә ул ничектер мәчет изге кебек. Көненә 2, 3, 5 мәртәбә килә башласаң, балаларыбыз килә башласа, без күнегә башлыйбыз. Һәм без оныта башлыйбыз, бу кемнең йорты? Бу нинди урын? Күнегә башлыйбыз. Һәм кемдер карыйсың мәчеткә килгән шеш баш туздырып, мендәренең әле җуклаган җоннары да шул килеш, кавырлары да шул килеш. Кемдер мәчеткә килеп керә, батып беткән, пишрак, шакшы кием белән, кемдер пижама белән килә мәчеткә. Аптырыйсың, бу синең бер көн инде бер кардәштән сырага ялдым, чөнки мин аны пижама түгел, ул кальсон иде. Мәчеттә кальсон белән бар бит инде, подштанник белән. Мин ялдым, чөнки ул хәзер әйтергә, может, хәзрәт, это же сейчас модно дип, мин шуңа сорамадым, мин теге авыл җигете булгач, может, калганмындыр, Без инде урамда кальсон белән йөрмәгәч, миңа ят булды сырарга, ләкин ул инде мәчеттә кеше пижама белән басып торырга тиеш түгел, яки җомгага килә, туп типкән шортые белән килә, футбол уйный торган. Бу бит Аллаһ йорты, бу мәчет. Һәм бунда синең йөрәгең икенче төрле халәттә булсын өчен, синең хәтта киемең дә икенче төрле булырга тиеш. Ни өчен, мәсәлән, элек бабайларның намаз күлмәге булган? Ни өчен? Ул бит тиктималга гына түгел. Ул бит менә шушы синең намазга әзерләнүең, синең гыйбадәткә әзерләнүең, ул менә кешене шушы нәрсәне аңларга чакырган. Кайбер кешенең килеп керәсең, әллә нинди исләр килә ул кешедән. Ул үзе бәлки 5 намаз укыйдыр, ул үзе шушы хадисләрне укыйдыр, әмма аннан шул хәтле күңелсез исләр килә. Кемдер мәчеттә булуын онытып, акыра, кемдер хәзер бит инде шалбар ала башласаң, кайсын алырга белмисең. Заниженный, приталенный, әллә ниндиләр бар. Кайбер кешене сәҗдәгә төшеп артында эләксәң, элек хатыннарда гына шундый иде. Ирләрдә дә шулай. Артында сәҗдәгә китсәң, аның футболкасы менә моннан тора, штаны моннан, аның анда яртысы күренә, арт ягының. Ул беренчедән намазны боза, белә торып, чөнки ул гаурәт. Шуңа күрә мөселман алай икән, футболканы булса да озынын карасын. Әгәр дә алай икән, штанны ул аска төшеп тора торган түгел, сәҗдәгә төшеп киткәч бөтен нәрсә сачылырлык булмасын. Шуңа күрә җәмәгать, бу әйберләр ул безнең шушы Аллаһ йортына, шушы гыйбадәткә ихтирамсызлыгыбызны күрсәтә. Кемнеңдер телефон. Ярый безнең Аллаһ Тәгалә безгә шундый бабайны биргән. Бөтенесенә бармак миңа дагы бөтенебезгә күрсәтеп тора. Күп вакытта инде намаз вакыты җитте, азан әйтелде, сөннәт укыдылар. Менә кыямәт төшә, аларның сөйләшү бетерәсе бар. Ана ул тегендә баскан, тиз совещание үткәреп бетерә. Тизрәк кыямәт төште. Аллаһ Тәгалә көтеп тора, качан бу бәндәм баса каршыма ди. Шуңа күрә кыямәт төшкәч, сөннәт намаз укыйсың икән, бозарга кирәк. Сәлам биреп, чөнки ул фарызга барасың. Аның бу боза алмый. Аның сөйләшеп бетерәсе бар. Шуңа күрә җәмәгать бу нәрсәләр бик күп. Хәтта мәчеттә асылда, ягъни в основе халал булган кайбер әйберләрне тыйды. Мәсәлән, суган ашау харам түгел. Сарымсак ашау харам түгел. Ләкин суган ашадың, сарымсак ашадың, мәчеткә барма диде. Килмә мәчеткә, синең мәчеткә бармауың хәерлерәк, баруыңа карап. Бухари Муслим җыентыгында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кемдә кем сарымсак яки суган ашаса, мәчетебезгә якын да килмәсен ди. Пусть даже не приближается к мечети. Чөнки адәм балалары нәрсә азаласа, фәрештәләрен дә шул азалый ди. Ягъни фәрештәләр дә синнән кача, синең күңелсез исеңнән, суган исеңнән. Һәм синең кырыңда басып торган кардәшеңә дә синең авызыңнан килгән суган исләре, аның кайберсе кикрип тә җибәрә шунда, юганың ни әдәбе. Шуңа күрә нәрсә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, лучше инде укысын ди. Лучше, шуңа күрә мәчеткә барасыгыз бар икән, бу нәрсәләрдән тыелырга кирәк. Менә ул асылда халал.
Ләкин мәчет мәсьәләсендә Пәйгамбәрбез әйтте хөрмәт, якында килмәсен диде. Шуңа күрә җәмәгать күркәм кыяфәт, матур кием, хуш исләр, менә булар барысы да без кунакка барганда була. Без кунакка барганда бизәнәбез. Biz юынабыз, чистарынабыз, тәһарәтләр алабыз. Без чәчләребезне тарыйбыз, сакалларыбызны тарыйбыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күрде, бер егет керде, бер ират керде, сакалы тузганчы тизрәк кулы белән күрсәтте. Бар чыгып кит диде. Бүтән кеше алдында инде ятка калдырмады. Киләле монда синең фамилияң ничек, нең ничек. Шуннан соң бераздан теге тиз генә аңлады. Пәйгамбәрбез нәрсә кирәк? Пәйгамбәрбез тиз генә үзен тәртипкә китереп, тарап кирде дә Пәйгамбәрбез әйтте: "Менә бит" ди. Шайтан кебек йөргәнче ди. Булай яхшырак бит ди. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям чакырды безне шуңа. Һәм Аллаһ Тәгалә дә Әл-Агъраф сүрәсенең 21-нче аятында: "Я бани Адама хузу зинатакум инда кулли масҗид." Әй адам балалары, һәрбер мәчет сәҗдә урынында зиннәтләрегезне алыгыз диде. Алыгыз диде. Ягъни синең михнәт хәлең белән төрле кеше пычрак эшләргә мөмкин. Кемдер сантехник булып эшли, кемдер без әйтмибез аны. Ул әлбәттә кемдер костюм белән йөрергә мөмкин, ләкин һәрбер эш хәләл булса, ул хәерле. Ләкин намаз, гыйбадат хәлендә синең инде михнәт киемеңнән тыш, синең башка киемең, башка сүрәтең булырга тиеш. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям һәрберсен киләде. Шул ук менә суган сарымсак, мисвак. Ни өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Әгәр дә өммәтемә мәшәкать китерүдән курыкмасам, ла амартухум бис-сиваки инда кулли салах." Мин аларга һич шиксез һәр намаз алдыннан тешләрен мисвак белән чистартырга әмер итер идем ди. Ваҗиб булыр иде. Ләкин Пәйгамбәрбез нишләде? Ул рәхимле. Шуңа күрә кушмады. Ләкин кушыр идем ди. Һәр намаз сайын теш чистартырга. Менә хәзер кул күтәртеп тормыйм инде сездән җәмәгать. Сез көнгә ничә тапкыр теш чистартасыз? Ничә тапкыр көнгә теш чистартасыз? Инде бездә цивил җәмгыятьтә ул инде яхшы санала. Иртә белән һәм йоклар алдыннан 2 тапкыр теш чистартсаң. 7-8 гасыр гарәпләр ярым утравы. Пәйгамбәрбез бер төркем гарәпләрне җыйды да, без шулай яратабыз бит, ул гарәпләр дибез. Менә шуларны җыйды да әйтә: "Мин сезне кызганмасам ди, мин сезгә 5 намаз сайын көнгә 5 тапкыр теш чистартырга кушарым ди." Һәм кайбер галимнәр хәтта әйтә, мисвак дигән сүз күбрәк мисвак үзе түгел, теш чистарту турында килә дип. Кайбер галимнәрнең фикере бу. Мин шуны китерәм. Хәтта бар галимнәр әйтәләр, әгәр дә мисвак ул вакытта теш чистартуның бер ысулы булса, бүген ул зубной паста, зубной щетка икән, без беләбез, теш пастасы, теш щеткасы белән тешне чистарту тагын да ныграк, отышлырак. Мисвак кенә түгел ул, шулай бит. Шуңа күрә бу хәерлерәк дип әйтүче галимнәр бар. Бу хәерлерәк дип әйтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйгә кайтты. Хатыны янына яраткан. Иң беренче Гайшадан сорадылар: "Нәрсә эшли?" Тешен чистарта диде. Менә шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ул үрнәк. Аның тәне чиста булсынмы? Аның теше, авызы чиста булсынмы? Әлхәмдүлилләһ, чиста кием булсынмы? Исле, хуш исле майлары булсынмы? Бер сабыйның Пәйгамбәрбез башыннан сыйпаса, инде бөтен кеше аңлый иде, моны бүген Пәйгамбәр сыйпаган. Чөнки ул сабыйдан хуш ис килә иде. Пәйгамбәрнең хуш исе килә иде. Әлхәмдүлилләһ. Менә шулай итеп, алар мәчеткә җыендылар. Алар Аллаһ йортына килделәр. Сахабаларны шул рухта тәрбияләде. Һәм әлбәттә безгә дә менә үзебезне иң хәерле кешеләр итәсебез килсә, без үзебезне шушы үлчәүгә, шушы шаблонга куярга тиешбез. Шушы шаблонга. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ничек булды, ничек әзерләнде? Менә бу әйберләрне без әлхәмдүлилләһ үзебезгә үрнәк итеп алырга тиешбез. Анас ибн Малик радиллаһу анһу Сахих Муслимда килә, сөйкле Пәйгамбәребездән килгән хуш ис ул гамбәр исеннән дә, миск исеннән дә, башка иң татлы исләрдән дә хәерлерәк иде. Ягъни минем андый миск, андый гамбәр иснәгәнем булмады ди, Пәйгамбәребездән килгән ис. Хәтта бер вакыт Пәйгамбәребез йоклый һәм йоклаганда тирли, менә шулай йөзеннән тир ага. Һәм кемдер нәрсәдер эшли. Һәм уянып китә. Уянса, бер кеше аның тирен җыя, бер сахабасы. Шуннан нишлисең ди, субханалла ди. Я Расулалла ди, без синең тиреңне үзебезнең исле майларга кушабыз ди. Чөнки синең тиреңнән дә хуш ис юк ди. Аннан да хушлырак ис юк ди. Менә бу җәннәтнең сыйфаты. Җәннәттә кешеләр ашыйлар, ләкин ашаганны кая куярга? Бәдрәфкә бару булмый. Алар анда тирлиләр. Тир урынына шушы хуш исле май чыга. Ягъни менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның бәрәкәте булды шундый.
Нишлисең сен дегәч, біз сенің тереңне дей үзебезнең майларыбызга кушабыз диде. Әлхамдулилла. Хәтта ул кеше үзең генә түгел, сахабалар үзләрен генә түгел, хәтта намаз алдыннан мәчетне әзерли торган булганнар. Менә мәчет залы, мәсәлән, җомга, җәмәгать намаз алдыннан. Ул инде үзен күптән ясап куйган. Чиста, пак бөтенесе. Ул инде алданрак килеп, хәзер намаз бүлмәсен әзерлим дип, сахабалар инде мәчетне әзерли торган булганнар. Мәсәлән, Гомар ибн Хаттаб җомга сайын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның мәчетенә килеп, шулай ислемайлар сөртеп, инде мәчетне әзерли торган булган. Җомга сайын Гомар ибн Хаттаб килә. Абдулла ибн Зубайр һәр көнне Кәгъбә буйлап хуш исләр таратып йөргән. Ул инде төрлесе бар, кемдер агач яндыра, кемдер ни, ул заманасында туры килгән. Ягъни алар мәчетне әзерли торган булганнар шушы бөек гыйбадәткә. Муавия радиллаһу анһу, ул әмир булганда махсус кешене билгели. Ул намаз сайын Кәгъбәтулланы шулай чистартып, майларын сөртеп, хуш исләндереп йөри торган булган. Һәм шулай Пәйгамбәребезнең хатыны Гайша да әйтә, минем өчен Кәгъбәтулланы ди ислемайлар белән хушландыру алтын һәм көмешләр алып килүдән хәерлерәк ди. Ягъни алар менә мәчетне шулай зиннәтли торган булганнар, кешеләр килүгә. Менә шундый булган җәмәгать иң хәерле өммәт. Абдулла ибн Мас'уд, беләбез, иң гыйлемле сахабаларның берсе. Абдулла ибн Мас'уд бер урында намаз укыса, ул киткәч тә аның урынына кешеләр килеп намаз укый торган булганнар. Чөнки Абдулла ибн Мас'уд укыган урында иң хуш исләр кала торган булган. Иң тәмле, кешеләргә рәхәт шулай. Ягъни уйлап карагыз, шулай килә торган. Һәм бу бит җәмәгать шундый вакыт, монда жуынырга су юк. Без әле яңа гына сөйләштек. Суны сатып алганнар. Монда көн сайын иртән, кич, обедта душ кирергә мәшәкать булган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тоска кирип, Айша радиллаһу анха турында килә тоска, Госман ибн Гаффан тос эченә кирип, биленә чүпрәк куеп, юына торган булган. Хәзерге душлар, хәзерге ванна, мунчалар юк берсе дә. Һәм шуңа карамастан алар үзләренең шушы паклыкларын, чисталыкларын саклаганнар. Хәтта булды шундый кешеләр, мәсәлән, Саид ибн Амир, ул әмир булган, ягъни булган халифа, президент кебек. Булган регионнарда әмирләр, наместник халифа. Ул наместник булган, ягъни инде республиканский уровеньда президент кебек. Саид ибн Амир бер вакыт жалоба язалар. Менә ди, анда күпмедер вакыт эшкә килмичә тора дип, без аны эзлибез дип. Шуннан халиф сорагач, нигә шулай дигәч, мен ди киемемне юам да, алмашка кием булмагач, шуны өйдә көтеп утырам ди. Кипкәнен ди. Ягъни аның бер киеме булган, ләкин аны гел юа торган булган. Гомар ибн Абдул-Газиз, әле әмир булганчы, ул бик бай була. Гомар ибн Абдул-Газиз үзенең киемнәрен юдыртканда, хәзер бит инде менә хатын-кызлар сала бит инде кондиционер тегесе бусы, анда төрле фирмалар хуш ис килсен дип, Гомар ибн Абдул-Газиз әле әмир булганчы, бик бай була бит инде, ул сәүдәгәр була. Аңа махсус каяндыр киемнәрен юырга исламай китерә торган булганнар. Һәм кешеләр көтеп торганнар, Гомарның өендә киемнәрен юып, шул суның калганын, шул калган суда үзләренең киемнәрен тыгып булса да ала торган булганнар, чөнки онда иң хуш исле, ягъни иң шундый паклык булган. Шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлиллә, бу 7-8 гасыр турында сөйләшәбез без. Һәм әлбәттә җәмәгать бу нәрсәләрне саклау, мәчеткә кыямәт төшкәнне көтмичә яки хутба ничәдә бетә әле, кайбер кеше азан ничәдә дип сорый. Кайбер кеше сорый, хутба ничәдә бетә ди. Чөнки аның азанга хутбага килергә вакыты юк, ул кыямәткә генә килә. Менә шуңа күрә аларны көтмичә иртәрәк килеп, мәчетне килеп, каядыр китаплар тузып ята, аларны җыштырып куеп, каядыр чүп бар, аны куеп. Менә шуңа күрә әгәр дә мөселман өммәте, мөселман җәмгыяте менә шушы үзләренең йортларын, мәчетләрен, мәдрәсәләрен үзләре карап кайгыртып тормаса, җәмәгать ул булмый. Әле бүген иртән килдем, бер үзебезнең кардәшебез җитәкче кеше кызын китергән укырга, менә бүген иртәрәк килдем әле. Мәйтәм, нигә әзрәк кар кири торам ди. Әлхәмдүлилләх, мәйтәм, безнең кар киреүчеләр дә шундый булгач, монда хәзрәтләр нинди микән дип көлеп куйдым инде, шаяртып. Әлхәмдүлилләх, кемдер килеп шунда әзрәк үзелешен кертә, кар кирергә, кемдер тагын каядыр. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте, бу безгә мөмкинлек, өммәтебезне шундый бер тәртиптә, шундый бер үрнәктә тотып тору өчен Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә хәерле гыйбадәтләр бирсен.
Раббым шушы гыйбадәтләргә әзерләнеп, шушы Аллаһ йортында кылган шушы гыйбадәтләребезнең тәмен тыярга Раббым насыйплардан кылсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурur rahim.